Мин Васильева Жанна Васильевна, Федотовка мәктәбенең 4-нче сыйныф укучысы. Габдулла Тукай. Бәйрәм бүген. Бар күңеллек бөтен дөньяда, бар бер ямь бүген. Нәрсәдән бу? Мин беләм. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Бер мөкаддәс хис белән һәрбер кеше хәйран бүген. Уйный сазым да минем бәйрәм көен. Бәйрәм бүген. Арттыра күрдем кояш гадәттәгедән балкуын. Ул кимгәндер дидем. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Хис итеп һәр җирдәге бер төрле хуш ис аңкуын. Исле май сөрткән икән дөнья дидем. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Бер теләнчене кочаклашкан күреп бер бай белән күңелен эшкәрткән дидем. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Яр башыннан тыңладым мин бер суның дулкыннарын. Сөйләшәләр үзара. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген. Тыңладым әкрен генә искәндә бәйрәм көн җиле. Ансыра сөйли тагын. Бәйрәм бүген. Бәйрәм бүген.